Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. Халыклар күп, ил бер. Шундый шигар белән инде 6-нчы тапкыр зур этнографик диктант халыкара мәгърифәт акциясе уза. Акция 3 ноябрьдән алып 7 ноябрьгә кадәр miretno.ru сайтында онлайн форматта оештырыла. Акция традиция буенча халыклар бердәмлеге көненә багышлана. Диктантны Россия һәм чит ил гражданнары яза ала. Аны рус телендә, шулай ук 3 чит – инглиз, испан һәм кытай телләрендә дә язарга була. Биремнәр 3 ноябрьдә зур этнографик диктант рәсми сайтында басыла. Диктантка 45 минут вакыт бирелә. Аны язганнан соң җавапларны анализлап авторга нәтиҗәләр килә. Татарстан Республикасында төп диктант язу мәйданчыгы Татарстан халыклары дуслыгы йорты була. Офлайн формат Татарстанның 45 муниципаль районында һәм Казанда узар дип көтелә. Тулырак мәгълүмат miretno.ru сайтында. 3 ноябрьдә Казанда Александр Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә онлайн форматта Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап «Рукопожатие республик» дип аталган музыкаль шигъри фестиваль узачак. 6 ноябрьдә көндезге сәгать 11-дә һәм 1-дә Казан яшь тамашачылар театрында «Северное сияние» дип аталган премьера. Ул Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Спектакльнең режиссеры Лилия Әхмәтҗанова. Сезнең кайчанда булса төньяк балкышын күргәнегез бармы? Без урманга бер төркем балалар һәм укытучы белән килеп, Идел буе халыклары әкиятләре һәм легендалар буенча мавыктыргыч сәяхәт ясыйбыз. Сезне чын батырлык турында башкорт тарихы, су анасы турында чуаш пәрие, мариларның бөеклек каһарманы күк турында Удмурт риваятләре һәм айдагы татар әкияте көтә. Ата-бабаларыбызның зирәклеге балаларга үз куркуларын җиңәргә, төрле сынаулар узарга һәм мөгъҗизага шанырга ярдәм итәр. Кичке сәгать 8-дә ювелиры дигән тагын бер спектакль премьерасы була. Режиссеры Родион Букаев. Спектакль Кече Ватан мәдәнияте федераль проекты кысаларында куелган. 4 һәм 7 ноябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының зур залында кичке сәгать 6-да «Сәфәр» дип аталган спектакльнең премьерасы. Авторы Альберт Шакиров, режиссеры Рамил Гәрәев, сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикшәнтәев. Яңа авторның театрга килүе бу зур шатлыкта, димәк киләчәктә әле өмет бар, язалар театр өчен әсәрләрне театрга китерәләр. Менә былтыргы сезонда мәсәлән Артур Шайдуллинның әсәре сәхнәгә менде. Быел инде менә тагын яңа автор, ул Альберт Шакиров. Әкият Татар дәүләт курчак театры сәхнәсендә ноябрьнең 4-сеннән 7-сенә кадәр Аркадий Гайдар исемендәге Кузбасс курчак театры гастрольләре уза. 4 ноябрь көнне «Заколдованный лес» спектакле, 5 ноябрьдә «По щучьему велению» спектакле, 7 ноябрь көнне «Золотой цыпленок» спектакле. 6 ноябрьдә Әлмәт Татар дәүләт драма театрында «Җил артыннан йөгрүче» дип аталган роман буенча сәхнәләштерелгән «Җил артыннан» спектакле күрсәтелә. 2 әфган малайының язмышы җимерелү алдында торган ил мисалында тасвирлана. Спектакль Кече Ватан мәдәнияте проекты буенча гамәлгә ашырылды. Күргәзмәләр турында. 3 ноябрьдә Заманча сәнгать галереясендә Алман фотографы Артур Бауэрның Казан февральдә дигән күргәзмәсе ачыла. Артур Бауэр шәһәребезнең күп көнле көндәлеген теркәп Казанда озак вакытлы фотокүзәтү үткәрде. Беренче тапкыр ул монда 2018 елның февралендә килгән һәм 1 ай буе торган. Казанның кышкы тормышына тирәнрәк чуму өчен ул янә 2020 елның февралендә әйләнеп кайта. 2 ел эчендә шәһәрдә булган үзгәрешләр динамикасын аңлап, Казан урамнарында көн сайын фотога төшерә. Галереяга килүчеләр нәкъ менә шушы фоторәсемнәрне күрәчәк дә инде.
1 ноябрьдә Татарстан Милли музейында Евразия халыкларының бизәк традицияләре һәм сәнгате дип аталган күргәзмә ачыла. Россия этнография музее экспонатлары тәкъдим ителә. Күргәзмә Россия мәдәният министрлыгы ярдәме белән мәдәният илкүләм проект кысаларында үткәрелә. Тулырак мәгълүмат музейның сайтында. 2 ноябрьдә билгесез Берлин 1945 елның майы дип аталган күргәзмә ачыла. 45 елның язында Совет армиясе белән бергә Берлинга фронт операторлары һәм фотографлары керә. Алар сугыш афәтен узган, җиңү хроникасын теркәгән. Күргәзмәгә 1 декабрьгә кадәр билетлар буенча кереп була. Бүгенгә менә шулар. Мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез.